Хикәйә. Сулар үргә аҡсада. Каримов. Мин. Камалова. Мында. Кабиров. Мин. Кабиров. Нинди таныш фамилия? Тауышы да таныш булып китте хәтта. Үзенә тапшырылган сыйныфның исемлеген тикшергән җирдән Раилә кинәт башын күтәреп егеткә карады. Әйе, малай түгел. 10нчы класста малайлар укымый инде. Егет шул. Элеккеге класс җитәкчеләре шәхси проблемалары аркасында шәһәрдән күчеп киткәч, ятим калган 10нчы сыйныфны Раиләгә тапшырдылар. Бу мәктәптә ул үзе дә әле бер генә ай. Ничә ел алыштыра алмый интеккән фатирын алыштырды Раилә. Зур шәһәрдә фатирың белән эшләгән җирең бер тирәдә сирәк туры килә. Анысына да җае чыкты. Шушы мәктәпнең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары, бергә институтта укыган Рәвилә чакыртып алды аны. Уку йылы уртасында күчеп китәргә мәҗбүр булган укытучының дәресләрен дә, классын да Раиләгә бирделәр. Йылы елга ошамый шул. Узган елны чарасызлыктан гаҗиз булган, үлем турында гөнаһлы уйларга чумган чаклары да булды хәтта. 25 ел бергә гомер иткән ире Иделдә батып үлде. Сөеп үстергән улы гаиләсен ташлап чит илгә китеп барды. Килене бик инсафлы кебек иде, тик ире белән аерылгач ул да килмәс булды. Балдай татлы ике оныгын да күрми башлады Раилә. Карале нишләп булай уйга калды соң әле ул? Хәтирәләргә чумар чакмыни. Бөтен сыйныф бер булып үзенә карый икән лабаса. Кабиров. Кабиров, дип кабатлады ул. Монда дидем бит инде. Озын гәүдәле, кара чәчле егет турып басты. Карале. Ошаса да ошар икән. Нәкъ шул. Шул ук кара күзләр, бит очындагы чокырлар, хәтта борынындагы миңе дә. Үзенең уйчанланып китеп, бу укучының башын әйләндергәнен аңлап, Раилә аңа утырырга кушты. Дәресе дәрес булмады мөгаллимәнең. Күзләре ирексездән шул Кабиров Динарга барып төртелде. Күңелендә шундый ук шибәр егеткә карата булган хисләргә бәйле хәтирәләр уянды. Институтның 4нче курсында укыганда Раилә Иптәш кызы авылында практика үтте. Спас районының күлле урманлы, бай хуҗалыклы авылларының берсе иде ул. Эшкә дәртләре ташып торган, уңган шибәр кызларны авыл егетләре бер дә ялгыз тотмадылар. Читтән килгән, шәһәрчә киенгән, кыска чәчле, зур күзле, сөйкемле Раилә күпләрне әсир итте. Тик ташкын хисләргә күңеле әзер түгел идеме, әллә авыл егетләренең артыннан озата йөрүләрен уенга алдымы, беркемне дә аерым алып үз итмәде кызый. Клубта яшьләр дәртле биюләр белән күңел ачкан бер көнне кинәт ут сүнде. Электр линиясендә кыска ялганыш килеп чыккан икән. Кичке уенны дәвам итәсе килә, ә утны ялгар кеше юк. Шунда берсе күрше авылдан клубка төшкән ниндидер Дамирның электр эшен яхшы белүен әйтте. Аны тиз табып алдылар. Раиләгә кайсыдыр шәм яндырып китереп тоттырды. Дамир утны рәтләгәндә Раилә яктыртып торды. Кинәт ут янып киткәч, икесе дә шилт-милт күзләрен ачып йомып бер-берсенә текәлделәр. Бәхеттән әйләнсә башларың, шатлыктан буталса хисләрем, аңтылмас наз булып кичләрем, мин синең исеңә төшәрмен.
күрүдә ярату шушы буладыр инде. Әбәү, нинди кара күзләре, дип уйлады Раилә. Каян килгән фәрештә бу? Нинди нәфис, нинди сөйкемле, дип уйлады Дамир. Ике яшь йөрәк күзләр аркылы гына аралашты. Бер сүз сөйләшмәгән, таныш та булмаган килеш, алар арасында күренмәс мәхәббәт җепләре сузылды. Икесендә ниндидер аңлашылмас көч бер-берсенә тартты. Кулындагы һаман янып торган шәмнең кайнар тамчылары кулын пешергәч кенә аңына килде Раилә. Клубтан аны Дамир озаткан кич иң якты, иң кадерле истәлек булды яшь кыз өчен. Шушы кичтән башланып киткән матур очрашулар, төн ката сандугачлар тавышын тыңлап, бер-берсенә сыенып аерыла алмый утырулар бер ай дәвам итте. Яратам. Мин сине кире җибәрмим. Үзебезгә алып кайтам, өйләнәм, диде Дамир. Син бит армиядан ялга гына кайттың, онытылма. Әле тагын 1 ел хезмәт итәсең бар. Минем дә институтны тәмамлыйсым килә. Хисләребез ныклыгын еллар исбатлар. Сөюбез чын булса, кавышырбыз, диде Раилә. Нинди саф, чиста иде беренче хисләр. Бер кичне Дамир Раиләне матаена утыртып, үз авылларына таба юл алды. Сөйгәнен әнисенә, абыйларына күрсәтергә, аларга үз уйларын белгертергә иде исәбе. Тик ике авыл уртасында матайы ватылды. Җитмәсә, әллә каян гына болыт чыгып, яңгыр коя башлады. Ләкин Дамир ике сөйләшә торган егет түгел, Раиләне пиджагына төреп кулына алды да, үз авылларына кадәр 1 чакрым буе күтәреп кайтты. Дамирның көчле кулларында тирбәлеп, аның күкрәгенә башын салып, егеттән килгән болын чәчәкләре пешән исен иснәп, изрәп кайтуын Раилә гомеренә оныта алмады. Егетнең әнисе ягымлы каршы алды кызны. Кешегә ошамаслык җире юк иде шул Раиләнең. Алар Дамир армиядан кайткач, өйләнешергә теләүләрен әниләренә дә әйттеләр. Тик нигә язмыш без дигәнчә түгел икән соң? Дамир хезмәтен дәвам итәргә, Раилә укуын тәмамларга дип сүз куешып аерылыштылар. Бик җылы хатлар да языштылар алар. Дамирның кайтыр вакыты җитәрәк, хатлар килүдән туктады. Ни булды? Ник язмыйсың? Кайда син? Дип үрсәләнде Раилә. Ләкин җавап булмады. Егетнең әнисенә язган хатка да җавап килмәде. Алар башка күрешмәделәр. Özüme uğrunu taба алмыйм. Yalgızlıktan canım sulandı. Sin uturtkan terazi günlerine, yalgız kalgaç көңіл сыянады. Yalgız kalgaç süyüp arata diye, yalgışımağı süyü sınala. Yalgız kaldırmağı süyenlerini, yalgız durmuş yemi yoğala. Автобустан төшеп, яңа фатирына таба атлаганда, яныннан барган егетнең үз классы укучысы шул ук Кабиров булуын искәрде Раилә.
Апа, сез дә бу якта яшисезмени? Дип сорады Динар. Шул кадәр таныш тоелган күзләргә карап, Раилә югалып калды. Нишлим соң мин бүген? Әллә җиңеләя башладым инде. Ничә еллар буе күңел түрендә йөрткән кешенең сурәте каршына шушы укучы булып килә дә баса. Уф! Хатынның башыннан шундый уйлар йөгереп узды. Әйе, мин менә монда яшим, дип төртеп күрсәтте Раилә 9 катлы йортка. Бездә шунда, кара, туры килүен, дип көлеп җибәрде Динар. Алайса, апа, сезнең предметтан сораулар туса туры фатирыгызга керергә була инде. Миннән яхшы укучы ясарсыз инде, диде егет. Синең билгеләр булай да начар түгел. Теләгең булса, бик яхшы укый аласың. Билгеле теләсә кайчан кер, дип подъездын күрсәтте укытучысы. Бездә шунда бит. Сез ничәнче катта? 6-да. Без 5-тә. Алар мондый туры килүгә көлешә лифтка керделәр. 5-нче катта кабина ишеге ачылгач, Раилә аягында көчкә торып калды. Каршында басып торган ир Дамир иде. Кайтасыңмы, улым? Минем эшкә барыш, дип эндәште ул Динарга. Тегесе үз чиратында әтисен яңа укытучысы белән таныштырырга ашыкты. Әти, бу Раилә Әнвәровна, минем яңа класс җитәкчем, безнең өстә генә яшиячәк. Яңа күчеп килгән, дип тезеп китте. Дамир исә зур булып ачылган күзләрен текәп, аптырап, кайчандыр üzülеп сөйгән, иң якын кешесе булган хатынга төбәлде. Раилә, синме соң бу? Әйе, Дамир, мин. Менә күрештек. Ниһаять, диде Раилә, көчкә телен әйләндереп. Берни аңламаган Динар басып калды. Дамир лифт кабинасына үтеп, 1-нче этажның төймәсенә басты. Озак сөйләшеп утырдылар алар. Ниһаять, һәр кайсы ничә еллар буе күңелендә йөрткән сорауларга җавап алды. Раилә белән бергә практика үткән Алиянең институтны 5-нче курста ташлап кайтып китүен сагынуга юрадылар. Алия үзе дә шулай диде. Сагынам, укый алмыйм. Ә чынлыкта ул Раиләнең бәхетеннән көнләшкән. Дамирның әнисенә дә булмаган нәрсәне бар итеп сөйләп, Раиләне пычракка батырган кызый. Дамирга да туктаусыз хатлар язган. Ул сине башкага алыштырды, рәхәтләнеп типтерә, ә син аңа өйләнергә җыенасың, дип башымны мингрәтте. Башта ышанмадым, Раилә, ә бит тамчы таш тишә диләр. Хат язудан туктавым яратмаганга түгел, күңелем рәнҗегәнгә булды, дип сөйләде Дамир. Беләсең бит, артык горур идем. Синең хыянат итүеңә йөрәгем түзмәде. Кайтуга ук Алиягә өйләндем. Бирегә күчеп килгәнгә дә күптән инде. Яхшы эшем бар, тормышым бөтен. Тик ялгышым булды инде. Соңыннан Алия үзе үк әйтте дә, ни эшлисең? Ашыктым. Булдыра алсаң гафу ит. Мин сине гомерем буе көттем. Килеп чыгар, барыбер табар дидем. Кияүгә дә соң бардым. Үземне сиңа дип сакладым. Тик ни эшлисең инде? Гафу итәм, Дамир. Язмыш мине аямады. Төрлесен күрдем. Тик сиңа карата хисләрем үзгәрмәде. Төшләремдә күрдем, сагындым. Безнең миллионлы шәһәрдә бер йортның бер подъездында яши башлавыбызны язмыш шаяруы димичә ни дисең? Тик соң инде, Дамир. Ничә еллар күрешүне өмет итеп яшәдем. Ә менә хәзер синең түшәмең, минем идәнем икәнне белеп яшәү, көн аралаш сине күрү, нинди газап булганын йөрәгем белән аңлыйм. Булай да яшәп булмаячак.
Үткән гомер кире кайтмый, сулар үргә акса да, дип җырлыйлар бит. Безнең ялгышны төзәтү мөмкин түгел. Сау бул. Бәхетле булырга тырыш, дип Раилә Дамир машинасының ишеген япты. Сагыштан саргайса йөзләрең, Кайгыдан яшьләнсә күзләрең, иң кирәк шифалы сүз булып, мин кабат исеңә төшәрмен. иң кирәк шифалы Сүз булып, мине кабат исеңә төшәрмен. Иң кирәк шифалы сүз булып, мине кабат исеңә төшәрмен. Ялгыз башын биләгән фикерләрдән талчыккан хатын тәрәзә яңагына терәлеп тавышсыз гына елый иде. Көне буе җирне җылыткан кояш та офыкны яндырып көн батышка тәгәрәде.